Şirikli avılında yaşavışı muhterem milletteşler bilen yenesi görüşürge vakit ciddi. Qabat biz sizning motor avıldaşıgızını tontanalı gımır beyremi 50 yaşlık oltın yubileyi bilen Abukayeva Gülya Miraliyevna'nı topşuruğumuzda kıtlap giderbiz. Ana yerek türlerinden çıkan izgi tileklerin tırmış iptaşı Aysa Yahyeddinoviç, Kuznetsk şehrinden kızı Gülnur Raşitovna, Keve Enver Aliyeviç, ınığı Meryem Enverovna Gogorevlar, ulu Usman Ayseyeviç, Gilne Elfiya Cavitovna, ınığı Emine Usmanovna, enisi Ali Miraliyeviç, barşa opaları hem qıda-qıdağıları ihlastan qıtlılar. Xатын kız irinin devamı. Ir atның bütün tırmışın indi buluğu xатын bilen beyli. Yazmışıma seni mina бүләк etkeni için min rəhmətli. Fəriştə kibik motor, nazlı, akıllı, күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирә белүче кешем син минем. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Кадерлем, юбилеең белән котлыйм һәм тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. Яраткан әниебез, менә инде син ярты гасыр гомер иткәнсең. Бүген сиңа нәк 50 яшь. 50 ел хөрмәт һәм бәхет яше. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка аяк басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртән синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек. Хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Безне генә түгел, хәтта абыеңны, оныкларыңны да тәрбияләп матур гомер итәсең. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең юбилее алтын төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары 50 яшь кенә тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча иттек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап, башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Гөлия Миралиевна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Çaklarda күңелеңә шатлык тулсын, бәхетләреңә якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын, Кояшы нурын сибә, тик сиңа бүген. Сагышларны онот, елмайып яшә. Йылдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле
Türlü yakınlardan Cem dostlarına terek olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık olsun Bəxti türlü yakınlardan Cem dostlarına terek olsun Sina avır çaklarda Sınalgan yüreğin dipsini güçlürek Durmuş yollarında bir güç girek Yürekteki cırlı cirge taratıp Cırlıyım senin için seni yaratıp Günelere şartılık dolsun Bəxtlerle yakınlardan Cem dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelere şartılık dolsun Bəxtlerle yakınlardan Cem dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngelinden çıkma matur dilekler Şartlık da kaydıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış bizine gömerge Köngeline şartlık dolsun Bəxtlerle yakınlardan Cem dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelere şartlık dolsun Bəxtlerle yakınlardan Cem dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelere şartlık dolsun Bəxtlerle yakınlardan Cem dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelere şartlık dolsun Bəxtlerle yakınlardan Cem dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Бүгінгі tamam, hürmetli milletdaşlar, әгәр сезнең алдагы мөр бәйрәмнәре көтә икән, языгыз, якыннарыгызга җылы сүзләр кызганмагыз, без шәшми-түкми аларны җиткерербез. Киләсе очрашларга кадәр, пока-пока.